Милләтебез тарихында калучы гамәлләр башкарыла. Алар безне күтәрә, таныта. Казанда 6-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены узды. Аның төп оештыручысы Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты. Әлеге зур вакыйганы күзәтеп баручылар буларак, без 3 көн дәвамында делегатлар белән аралаштык. Хәзер барысын да җентекләп сезгә җиткерербез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Россиянең бик күп төбәкләреннән җыелган милләттәшләребез, чын җир кешеләре моңа лаек. Аларның яшәү рәвеше, кылган байтак гамәлләре милләт өчен. 6-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены программасында ничә юнәлеш каралган һәм чара ничек башланып китте соң? Җыен Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитеты бинасында теркәү эше белән башланып китте. Без исә делегатлар белән аралашырга ашыктык. Әлеге форумга килүнең сәбәбе? Сәбәбеме? Менә шәхсән үзем өчен теге Бөтен Россиядән җыелган татарларның чыннан да нәрсәдер эшләгәннәрен үз күзем белән күрәсем килде. Кытайдагы үзүчләр белән чагыштырып, мондагы форум белән бергә инде эшләргә дип тырышабыз инде. Үзегез нәрсә белән шөгыльләнәсез? Үзем тәрҗемәче һәм сәүдә белән шөгыльләнәм. Үзем Кытайда фирма бар үземнеңке. Шу Кытайдан әйберләрне монда китерәбез, аннары мондагы әйберләрне Кытайда таныштыруга Россиянеке. Уйлар бар. Авылны шуннан да безнең дә үстерәсе килә. Кешеләр ничек яшәгәннәрен ишетәсе күрәсе килә. Ансы да бар. Шул инде. Авыл үссен, безнең авыл үссен, алга таба барсын дип шундый өметләр белән килдек. Нинди үзенчәлеге бар быелгы форумның? Шуннан да дөрес әйтәсез, елдан-ел аның форматы да, концептуаль моментларда һәрвакыт үзгәреп тора. Иң беренче ул географиясы. Иң ерак төбәкләр Приморье крае, Бурятия республикасы, Красноярск крае, Иркутск өлкәсе, Кемерово, Томск, Новосибирск. Быел җыенга Кытай һәм Казакстан илләре дә кушылган. Бу тагын бер яңалык. Билгеле, ул илләрдә татар авыллары байтак. 6-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыены программасында 3 юнәлеш каралган: игенче, терлекчелек, һөнәрчелек. Быел махсус секциялар дип аталмадылар, а дискуссион майданчыклар ише дип аталды. Чөнки гадәттә без инде булса бер төп чыгышлардан әле шушы бу мәсьәлә буенча фикер алышырга да майданчык калдырдык. Һәм әлбәттә инде без быел әле яңа юнәлеш буларак шушы безнең эшмәкәрләр җитештергән товарларны экспортлау мәсьәләсендә куйдык. Дөрес, ел саен үзгәрешләр кертелә, яңалыклар да байтак. Ә нәтиҗәсе бармы соң? Әтеп бетергесез. Мен инде монда 4-нче раз бу съездларда белүем менә шул 3-нче ел килеп без кәҗә фирмасы караган идек. Менә без аларга карата матур гына яхшы гына бәйге көндә фирмаларыбызны бирдек. Шул арендаторга ул тотынды разводить коз. Менә сезгә карата сезнең урокларыгызны алып. Инде быелгы 6-нчы форум программасына күчик. Иртәгә алар Татарстанның 2 районына, Балтач һәм Арча муниципаль районнарына барачаклар. Андагы авылларның торышы, яшәеше һәм андагы эшмәкәрлекнең торышы белән танышачаклар. Шушы безнең форум нигезендә барлыкка килгән Татарстан Республикасының президенты Рөстәм Нургалиевич Миңнеханов күрсәтмәсе нигезендә без вакытында шундый тәкъдим белән чыккан идек. Гаилә фермасы ул 100-200 башлык фермалар түгел, ә менә шушы 7-8 сыерлык бөтен гаиләсе белән бергә, баласы белән, тормыш иптәше белән бергә гөрләтеп эшли торган шушы мини фермалар, ЛПХлар булуы кирәк. Шуңа күрә менә шушы гаилә фермаларының шушы бик матур формасы инде хәзер эштәлеге дә бар, формасы да бар һәм районнарда ул шактый бу эш активлашты. Авыл эшмәкәрләренең хуҗалыкларын карау һәм татар авылларының комплекслы үсеше белән таныштыру өчен 6-нчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенында катнашучыларны Татарстанның Арча һәм Балтач муниципаль районнарына алып бардылар. Икмәктән авыз итегез. Безнең
район бит инде ул агропромышленный район. Күбрәк инде авыл хуҗалыгы өлкәсе юнәлешендә эш алып бара торган. Шуңа күрә дә инде без килгән кунакларыбызга менә авыл хуҗалыгы өлкәсендә ярдәме күрсәтә торган шәхси эшмәкәрләребезне күрсәтергә дигән шундый теләк белән килдек. Гомумән, ничә эшмәкәр саны бармы районда? Бар, безнең бүгенге көндә районыбызда 3000-нән артык эш урыннары булдырылган. Эшмәкәрләребездә генә инде бу 1000-нән артык эшмәкәрләребез менә шушы хезмәтне башкаралар. Кунакларны иң беренче Галиуллиннар гаиләсенең эше белән таныштырып киттеләр. Әти үзенең предприниматель деятельностен 96 елда ачып җибәрде. Безнең бу главный зданиены 2003 елда төзегән. Әти үзе яшь чактан бирле КАМАЗ шоферы булып эшләгән. Ул аңа бик таныш. Мөмкинлекләр бар, эшләргә кирәк. Моның төбендә хезмәт ята инде. Көн-төн эшлисе. İsmail Avul Хуҗалыгы предприятиесендә. Аның җитәкчесе Илһам Мансуров Шакиров 2014 елда тотындык. Менә шушы проект 1200 саум башка исәпләнгән. Барлык бәясе 430 миллион сумлык. Бүгенге көндә дәүләткә 10 тоннан артык сөт сатып баруга ирештек. Без Татарстанның Балташ районы Исмаил авылында. Гомумән Балташ районы үзенең осталары белән дан казанган. Авыллары төзек, менә шушындый матур бизәлгән йортлары күп. 146 хуҗалыгы булган Исмаил авылы үзенең гаилә фермалары күп булуы белән дә аерылып тора. Шуларның берсе менә әлеге йортта гомер итүче Фазыловлар гаиләсе. Бүген шул 8 баш сыер инде. 8. Бузауларны сатып теп барабыз. Тоналарны үзебезгә җыябыз. ЛПХ кредит алдык 500 мең. Моны эшләгәндә анда 200 мең тагы бирделәр сыер башын арттырга дип. Шуннан киттек инде кызыксынып. Булышып торгач, халык күп асрый хайван, бездә генә түгел. Кыш оясында ни күрсә очканда шуны кыла дигән халык мәкале. Балалары да дәвам иткән аларның бу хезмәтен. Файдасы күп булгач, сыерга тотындык инде. Ничә баш сыерыгыз бар бүгенге көндә? 7 баш сыер. Bir tane, 4 buzov. Аллага шөкер тормышлар. Кемнең үрнәгендә башладыгыз бу эшне? Бу эшне без әтияниләр үрнәгендә башладык. Беренче алар башлап җибәрде. Көндәлек 100 литр чамасы сөт тапшырыла инде. Бер айга 65-60 мең тирәсе акча чыгып бара инде. Кирип эш балабыз бар. Субханалла. Кичкенәсенә яшьтә яшәй. Бала белән ялдамый. Олылары мәктәптә укыйлар. Берсе 5нче класста, икенчесе 2нче класста. Алар ярдәм итәме? Алар безнең төп ярдәмчеләребез инде. Без хайван караганда баланы алар карыйлар. Бар бит менә шундый туган җирен сөеп гомер итүче, балаларына да авылларына мәхәббәт тәрбияли ала торган кешеләр. Ә менә хезмәткә килгәндә дәүләт ярдәме булу да куандыра. Шәхси хуҗалыкларга үткән ел 1 миллионнан артык саум сыерларга һәм кәҗәләргә субсидия бирелде. 96 мең вид профилактик эшкәртүләр өчен субсидия алды хуҗалыклар. Яңадан инде 36 мең кушкырт асраган өчен, кушкыртлар алган өчен шулай 36 мең сум күләмендә субсидия акчасы бирелде халыкка. 6-нчы бөтен Россия авыл эшкуарлары җыены делегатларын Татарстанның Балташ районындагы берничә авылында булганнан соң мәдәният үзәгенә җыйдылар. Монда районның нинди тармакларда алга киткәнен зур күргәзмәдә күрергә була иде. Нигездә халык авыл хуҗалыгы белән шөгыльләнә. Авыл хуҗалыгында өстенлек безнең бирелә сөт терлекчелегенә бөтен кирә торган керемнең инде 50%-тан артыграгын, ялсыннан артыграгын бездә бирә авыл хуҗалыгы. Районыбызның иң төп байлыгы аның хезмәт сөючән халкы. Безнең юкка гына түгел бит геребездә менә аю балта тотып бура бурый. Бу инде халыкның элеклектән агач эшенә биргән, агач эшкәртүгә бирелгәнлеген күрсәтә торган бер символика дип әйтергә кирәк. Һәм шушы электән килгән яшәү хезмәт формалары бүгенге көндә дәген сактана һәм инде ул безнең авылларыбызның yüzünde çağrışta var.
Казанда 6-нчы бөтен Россия татар авыллары школлары җыены үзенең эшен дәвам итә. Бүген иң нәтиҗәле җаваплы көн дисәк дөрес булыр. Башкалабыз Казанның Корстон күңел ачу үзәге берничә минуттан пленар утырыш башлана. Аңынчы Татарстанда чит төбәкләрдә җитештерелә торган ризыклардан төзелгән күргәзмәгә күз салыйк. 5-нче ел инде монда катнашабыз, һәр ел сайын үзебезнең бу күргәзмәгә үзебезнең әйберләрне алып киләбез. Менә бүген дә күп әйберләр алып килдек. Бик тырышып эшлибез. Йөзләп кеше эшли безнең предприятиедә. Biz үзебез татарлар, безнең динебез ислам. Шуның буенча безнең ашыбыз да тоже будет халал. Шуның буенча Алла Тәгалә безгә кушкан халал ашарга и кешеләргә таралтырга. В первую очередь это без обеспечим безнең внутренний рыногыбызны, Мордовияны, Поволжье, Владивостоктан, Калининградка хакы, ул Россияда. Баш также экспортларыбыз в скандинавских странах, Швеция, Норвегия, Дания, Альбион, Англия, Шотландия и Европада. Аска төшсәк ул Азия илләрендә. Без больше өйрәтәбез безработныйларны, менә шундый әйберләрне ясарга, чтобы сохранить традиции. Потому что безнең ашлык бик үсми, урманнар әйбәт үсә. Мин монда үземә яңны белемнәр алдым. И мин думаю, что үземдә кемнәргәдер белемнәр бирдем. И һәр вакыт уже партнерлар таба башладым. Уже Мордовия элесеннән миңа таптылар уже партнерлар. Поэтому бездә үзебезнең выпечкалар уже барысы да куандылар. Барысы да авыз итеп карадылар, барысы ошады. Күргәзмә белән танышып йөргән арада делегатлар безнең белән узган көн хатирәләрендә уртаклашты. Менә шушылай да эшләп бара икән дигән нәрсәне өйрәнеп кайтып киләбез. Бик яхшы итеп оештырылган, Алша районында булдык, шаккатып кайттык, исебез китте. Артта калган, җимелеп беткән фирманы алып, шуны матурлап, әйбит, авылның бер бар бит татарның мөхтәрәм зиялы кешеләре, татарның милләт өчен, хәтта бүген акча да алмай зүнләп, нидер өмет белән яшәләр, без шуңа сөенеп кайттык. Менә Балташ районында шулча гаҗәпләндерде. Балташ районының авылларыннан яшьләр китмиләр. Авылда эшләргә мөмкинлекләр тудырганга күрә, менә район башлыгы сөйләве буенча яшьләргә поддержка ясыйлар. Безнеке кебек тоже халялны продукциялары күп, но аз генә үзгәрешләр бар анда. Безгә алдык ниндидер исемнәре үзгәрәк анда, ниләре үзгәрәк, вывескалары үзгәрәк. Бу буйны цехларына кердек әтәбез диген. Анда да без аз генә ниләр алдык үзебезгә кирәкле нәрсәләрне. Ана монда мин килгән сакта әзерләнеп килгән. Монда яңадан Кытай татар хөрмәтләре белән сораштым. Алар белән менә крахмал, мини крахмал заводы төзү турында договор намерениялар төзедек. Безнең Мәскәүдә яшьләр арасында бик күп предпринимательләр бар. Сельхозпродукция белән заниматься итә. Менә берничә кеше безнең бик удачно пчеловодчеством занимается. Шуңарларның интересларын монда представляю. Без терлекчелек белән шөгыльләнәбез инде. Менә монда килүемә 2нче мәртәбә килдем. Үткән елны килгәндә менә шулай илһамланып кайттык инде. Монда эшләгән фермерларны карап, күреп һәм кайткач менә проект язып, сугым сугу сәхәт төздек инде үзебездә Барда районында беренче булып, мәчет янындагы халал кибет белән договор төзеп, безнең сугу сахында анда хәзер халал ит суябыз без. Менә шушы выставкада кешенең эшен күреп кайткач, бу ел яңадан менә инде илһамландым дип әйтәекме. Дальше да халал продукция выпускать итеп, шушындай менә шундый дәрәҗәле кешеләр барда үзебезнең продукцияны күрәсе килә инде. Күп гектарларда, күп мәйданнарда чигендер үстерәбез. Җирдә эшләргә җиңел түгел әсәнә. Потому что җирдә эшләү өчен иртә торырга кирәк, соң ятырга кирәк. И бик алыннан планлаштырып, санап планлаштырып эшләнсәң, уңышлары була инде. Ну, бездән җирне яратырга кирәк. Җирне сөйләшә белергә кирәк, җир белән җирне яратырга кирәк. И һәм дә Аллаһ Тәгаләдән тоже сорарга кирәк. Минем күремчә, авылда яшьләрне җәлеп итү. Үз хезмәтен тапшырырга кирәк, җәлеп итәргә. Яшьләр булырга тиеш, чөнки безнең киләчәк бит ул яшьләр. Авылның телендә, аның мәдәниятендә, аның бөтен гореф-гадәтләрендә шушы авылда яшәүче яшьләр дәвам итәргә тиеш дип уйлыйм. Урталазан безнең авылда Алла бирсә бөтен Россиянең авыллар сабантуй үтәчәк. Шул форсат белән кулланып, һәммә телевизор караучыларны, бөтен татарларны шул сабантуйга чакырып калам. Рәхим итегез, һәр вакыт 15 июльдә ул безнең
бәйрәмне үтәргә тиеш. Жыйыннарның төп мәгънәсе әлбәттә авылларны торгызу, авылларның икътисадын булдыру, авылларның мөхитен, шундагы яшәүчеләрнең тормыш дәрәҗәсен күтәрү. Бу төп мәсьәлә, шуңа күрә дә моны барысы да аңлыйлар. Менә күпме чыгышларда, күпме аралашуларда без ишетеп торабыз. Берсе дә үзенең күп акча эшләү турында сөйләми. Барысы да шушы авылларны яшәтү турында. Ничек булса да аякка басып, шушы төбәктә татар тормышын җайга салу турында сөйлиләр. Бу инде безнең өчен бик шатлыклы вакыйга, чөнки без башыннан бу проектыбыз белән шушы фикерләрне, шушы хәлләрне күз алдында тотып оештырган идек. Менә елдан-ел үсә барган, елдан-ел киңәя барган хәрәкәт ул татар авылларын саклаячак. Киләчәктә дә шушындый эшмәкәрләребезгә, милләтебезнең уңган өлеше булган эшмәкәрләргә уңышлар телисем килә. Без бергә булганда, бердәм булганда бу хәрәкәт киң җәелер һәм татар авыллары яшәр. Безнең халык бик тырыш халык беренчедән. Кәсепле, һөнәрле халык. Менә илнең кайсы төбәкләрендә эшләп яшәүләренә карамастан булдырып, мулдан тырышып эшләп яшиләр һәм әлбәттә һәр чак үрнәк күрсәтергә тырышалар. Менә тәҗрибә бер-берең белән шулай аралашу, ул алдагы үзеңнең хезмәт елларыңны яки кәсепчелек һөнәреңне дөресрәк юнәлештә алып бару өчен бик булыша. Безнең милләткә булай да дуслык татулык кирәк инде. Без әзрәк хөсетрәк халык бит. Шуңа күрә үзенчә менә безнең милләттәшләр, чит төбәкләрдә яшәүче һөнәр осталары, кәсепчеләр әйтик, алар менә шулай очрашып, дус тату берләшеп яшиләр икән, ул безгә киләчәккә ныграк булырга, отышлырак, мулрак тормышта яшәргә булышачак әлбәттә. 6-нчы Бөтен Россия татар авыллары шквадлары җыены үзенең эшен менә әлеге күргәзмәләрдән башлады дисәк, дөрес булыр. Беренче катта азык-төлекләр булса, икенче катта менә шушындый кулдан эшләнгән татар халкының көн күрешен яктырткан күргәзмә. Без үзебезнең авылыбызның иң күркәм, иң сыйфатлы әйберләрен алып килдек. Ул да әйтергә кирәк, безнең каялы, шигәүле әйберләребез, костюмнарыбыз. Бу һөнәр безнең авылларыбызда инде гасырлар буе сакланып калган. Гасырдан гасырга, буыннан буынга көчеп килә. Татар халкының төп нигезе булган яшәеше, гаиләсе, әби бабадан калган мираслары һәм инде менә шул мирасларны бүгенге көндә дә саклап килүче менә безнең халкыбыз турында. Күргәзмәнең төп асылында аның концепцияның уртасында татар гаиләсе. Шыралы рәвештә генә түгел, Улуг Мөхәммәднең шәҗәрәсе ул димәк, ул заманда да булган. Анда да без татар дигәнбез. Булгарда да булган. Аннан алда да без үзебезнең телебезне, өммәтебезне һәм шул вакытта милләт булмаса да халкыбызның асылын саклаганбыз. Бүген дә татар бар. Һөнәрне әби бабайлардан килгәндер инде ул. Бу баштан алтын белән вышивать ителә менә. Алтынчы Бөтен Россия татар авыллары эшмәкәрләре җыенының пленар утырышында Татарстан Республикасы Президенты Рөстәм Миңнеханов, министрлыклар, башка дәүләт структуралары вәкилләре, журналистлар катнашты. Җыенга Россиянең 41 төбәгеннән 748 татар авыллары эшмәкәрләре килде. Делегатларны һәм кунакларны Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты рәисе Ренат Закиров сәламләде. Үзенең чыгышыннан соң ул татар дөньясының зур югалту кичергәне хакында әйтте. Халкыбызның затлы улы, милләтпәрвәр шәхес, туган җирен, авылын, милләтен зурлаган, башкаларны хөрмәтләгән, гаиләсен, туганнарын, авылдашларын яраткан Гали авылы егете Расих Латыпов бакыйлыкка күчте. Ул халкым минем тапшыруына рәхмәтле иде. Беренче булып Гали авылын таныткан тапшыруга багышлап иҗат фестивалендә оештырды. Киләчәктә әлеге фестиваль аның исемен йөртәчәк. Латыпов Расих Мөҗәһид улының вакытсыз вафат булуы сәбәпле гаиләсенең, туганнарының һәм якыннарының тирән кайгыларын уртаклашабыз. Аллаһы Тәгалә барысына да сабырлык бирсен. Мәрхүмнең урыны оҗмакта булсын. Иң мөһиме халык өчен. Халык яшәү, халык өчен тырышу. Инде ул без
Şuшы işlerini biz birinci uylarga tiyиш. Çünkü biz bu dünyaya köpke kelmedik. Halk için işlerge tırışabız. Алтынчы бүтін Россия татар ауыллары эшмәкәрләре җыенының пленар утырышында бик күп кызыклы чыгышлар булды. Билгеле, аларның барысында бер тапшыруда күрсәтеп бетереп булмый. Шулай да кайберләренә тукталырга булдык. Башкортстанның Иглин районыннан килгән Хәсән Идиятуллин нәселле татар атларын торгызу эшен алып бара. Гаиләсе белән бергә тоткан хуҗалыгында 1000 аты бар икән. Татарстанда татар тукымлы атның башының башы шушы айгыр булыр. Мин килдем ике улым һәм онугым белән. Ния дисезме? Без беребездән мәңгелек түгел. Минем эшем дәвам итәр улым һәм онукларым белән. Һич шиксез ышанам, безнең татар эшен, татар тукымын дәвам итәрләр дип. Сөйенәм менә монда килүегез белән. Татар авылларын саклауга нинди зур игътибар бирүенең ачык дәлиле. Уларынган икән, бу тырышлыкның нәтиҗәсе зур һәм игелекле булачак. Бүген барыбызны да үзебезнең милләтебез, телебез, гореф-гадәтләребез борчый. Ничек итеп сакларга? Әлбәттә, безнең нигез авыл җирлеге, бетсә, үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләребезне, динебезне сакларга бик авыр булачак. Әлбәттә, без аны аңлыйбыз, безнең республика күләмендә күп кенә программалар эшли, без елдан-ел арттырабыз. Ул социаль объектлар гына түгел, менә хәзер күп кенә эш өчен бу фермалар, машина парклары, семейный фермалар, мини фермалар, микрофермалар, алар буенча да эш бара. Әлбәттә, әгәр дә без шартлар тудырмасак, газы, юлы гына түгел, эш кирәк. Әгәр дә эш булмаса, әгәр дә кешегә шөгыль булмаса, менә әле быелда модульный кибетләр эшлибез, куябыз. Без бу мәсьәләгә бик ел сайын карыйбыз һәм юлларын эзлибез. Әлбәттә, менә монда бик игътибар белән мин тыңладым, язып бардым. Күбегез сезнең үрнәк, менә ничек итеп эшне алып барып була. Сез әле Татарстаннан барып күбегезгә иренергә кирәк, ничек итеп сез яшисез, ничек итеп эшне оештырасыз һәм үзегезнең мәчетләрегезне, мәктәпләрегезне, анда клубларыгызны яшәргә ярдәм күрсәтәсез. Әлбәттә, бу үрнәк һәм менә бүгенге күргәзмәдә дә күрдек. Нинди генә продуктлар, нинди генә продукция эшләмәсез, алар барсы да яхшы сыйфатлы һәм кирәк. Минем уем буенча менә шушы форма ул бик кирәк. Әгәр дә без аралашмасак, эшләгән уңайлыкларны бер-беребезгә сөйләмәсәк, безгә ниндидер җай табырга кирәк, күрешергә. Менә Сабантуй монда бардык, тегендә бардык. Республика күләмендә дә без моңа зур игътибар бирәбез. Әлбәттә, барбер нигезендә менә эшмәкәрләр тора. Минем әйтәсе сүзем шул, сез бик зур безнең милләтебезне, гореф-гадәтләребезне, динебезне саклауга өлеш кертәсез. Без аны тоябыз. Шуңа күрә киләчәктә дә бергә булырга кирәк. Һәм әгәр дә бергә булсак, бу авырлыкларны без җиңәбез. Без Россия күләмендә икенче халык. Шуңа күрә без тырыш халык. Һәм без үзебезнең татар дигән исемебезне сакларга бөтен мөмкинлекләребез бар. Шуңа күрә сезне барыгызга да зур рәхмәт. Татарстан күләмендә дә без бөтен көчне куербыз. Әлбәттә, менә сезне белән бергә булганда без тагын да көчле. Сезгә уңышлар. Иске Куот халкының татар һәм ислам дөньясында эшләгән эшләренә зур бәя дип кабул итәм. Бүген
бик бәхетле инде. Мин үземнең халкыма шулай булыша алганга тоже шатланам. Шул халыкка булышканны күргән өчен дә бик шат, бик рәхмәтле инде мин. Булышырга, желание булышырга, чтобы булсын дип. Мин авылның егете, тәрбия, семьядан, кычкырына чактан идәнә без булышырга дип. Әния биләр әтиләр әйтеп. Яңадан иң изге теләкләр барыгызга да шулай күрешергә насип булсын, рәхмәт барыгызга.